Тапшыруның матур сәламен біз зур Чирклей авылына юллыйбыз. Бүген үзенең күркәм туган көнен якташыбыз Мавлютова Хава Кәрим кызы каршылый. Әлеге гомер тантанасы белән ихластан аны тормыш иптәше Айса Фәритович, улы Үмәр, Усман, тормыш иптәше Раилә, оныклары Камилә һәм Сәлимә котлыйлар. Шулай ук бу теләкләргә ихластан әти-әнисе, кайнана-кайнатасы һәм кода-кодагылары, барча туганнары да бик теләп кушылалар. Туган авылдан күркәм кызны очратып, бер күрүдә үк гашыйк булдым, дип яза Айса абый. Шушы көннән алып мин аның белән гаилә корырга хыяллана башладым. Үз хакын белгән кыз артыннан озак йөрергә туры килде. Тик үз максатыма барыбер ирешә алдым. Гаилә корып, аны үземнең яраткан хатыным иттем. Һәм бу эшем өчен гомеремдә бер тапкыр да үкенергә туры килмәде. Ул миңа яраткан балаларымны, нәсел дәвамчыларым, улларымны бүләк итте. Яраткан хатыным. Рөхсәт итсен ихластан бүгенге матур бәйрәмең белән котларга. Гел шулай бергә булып, гомер көзебезгә кереп, тигез генә яшигәле. Бел, мин сине нык хөрмәт итәм һәм яратам. Хатыныма бүген килә җылы сүзләр әйтәсе. Туган көне белән котлап, бер көчөп бәп итәсе. Минем өчен син законный булдың сөйгән хатыным. Бәхетле бул гомер буе, минем татлым, акыллым, сөйгәнкәебез. Гомер барышында син байтак йокысыз төннәр һәм безнең өчен кайгыга күмелгән көннәр үткәрдең. Уйлама, без белмибез, күрмибез, булмаса аңламыйбыз дип. Киресенчә, без барын да аңлап яшибез. Һәм синең алдыңда мең бурычлы икәнлегебезне беләбез. Хәлләреңнән килсә гафу ит. Әгәр рәнҗетерлек сүзләр әйткән булсак сиңа. Бүген туган көнеңдә сиңа кояштай озын гомер телибез. Бәхетең гомерле, ә гомерләрең бәхетле булсын. Әни дигән сүз кыска да, тик кадере күп аның. Ике дөнья җәннәтендә урыны булыр аның. Әнием безнең өчен генә һаман да яшәп килә. Безгә бар сөю назын да, мәхәббәтен дә бирә. Бүген җитте туган көнең. Ял ит әйдә утырып. Сиңа теләкләр телибез, кушыш итеп тутырып. Яраткан әбекәебез, рөхсәт ит сиңа бер кем дә бирә алмаган назыңны биргәнең өчен зур рәхмәт әйтергә. Синең җылы карашларың, ягымлы тавышың, яратып назлавың безне бу дөньяда бәхетле итә. Үзең дә безнең белән бергә бәхетле яшә сөеклебез. Әбием диеп әйтергә минем күңел шатлана. Аны күрсәк күңелебез дәртләнә, канатлана. Әбиебез генә түгел син безнең дәванием. Бүләккә дип рөхсәт итсәң, матур җырлар бирәм. Хөрмәтле Хава Кәримовна, тормыш иптәшегез, балаларыгыз һәм оныкларыгыз юллаган теләкләргә без дә ихластан кушылабыз һәм сезгә дип матур җыр юллыйбыз. Yollarında ışrattım bitmin seni. Uzhattım saf yüreğimde Məngə sünməz xizlərini. Yaratırmın ömürlükə Saklarmın süyümini. Canımın yartısı deyip bir kimə bilməm seni. Yaratırmın ömürlükə Saklarmın süyümini. Canımın yartısı deyip bir kimə bilməm seni. Bir kuruda üzülüp süyü da tutturmuş miligisi. Sen bit benim yüreğimde Məxəbbətin sürülüsü. Yaratırmın ömürlükə Saklarmın süyümini. Canımın yartısı deyip bir günə bilməm seni. Yaratırmın ömürlükə Saklarmın süyümini. Canımın yartısı deyip
çeşek bulur Allarıma düştün sin Bir kuruda aşık buldum Ömürlük yarımdır sin Yaratırmın ömürlükке Saklarmın suyumene Canımın yartısı deyip Bir günde bir mevsine Yaratırmın ömürlükke Saklarmın suyumene Canımın yartısı deyip Bir günde bir mevsine Yaratırmın ömürlükke Saklarmın suyumene Canımın yartısı deyip Bir günde bir mevsine Canımın yartısı deyip